Тәухид нуры һәм ширк караңгылыктары дигән китап турында әйтеп китәйем. Был китапты язган кеше мөселман калгаһы дигән китапты язган галим. Ике китапта уныҡы. Тәухид нуры һәм ширк караңгылыктары, шушы Хиснул Муслим, мөселманның калгаһы. Шулай ук был галимдың Нуру сунна ва зулуматул бид'a дигән китабы бар. Сүннәт нуры һәм бидгат караңгылыктары. Был бөек галим. Бuna дөресен әйткәндә, кайһы бер китаптарның киң таралуы ул ниндидер бер айырым күрһәткестер ул. Галимдың файдалы эш эшләгәненә һәм ниндидер дәрәҗәлә хәтта уның тәкъваһын күрһәткән бер ишаралар ул дип уйлайым. Аллаһу а'лам. Чөнки элек булган галимдар күп китаптар язган бит. Кайһы бер китаптар торып калган, кайһылары хакланмаган. Ошо кайһы бер китаптарның торып калуы ниндидер барбыр хикмәт, мөгъҗиза дип әйтә алмайбыз. Мөгъҗиза ул пайгамбарыбызның саллаллаһу алейһи ва саллям мөгъҗизалары була. Коръан ул мөгъҗиза һәм башкаһы. Ләкин бу нисектер яхшы күрһәткес кыскаһы. Шу бу китапты укыһагыз, Тәухид нуры башкортча тәрҗемә ителгән. Бик яхшы булыр. Кыйын дип тормагыз. Әйе, ул еңел генә укыла торган китап түгел. Еш кына шулай әйтеп әйткәннәр кайбер кешеләр. Укып караным, бик кыйын булды дип. Ләкин кайбер бер кыйын китаптарды шулай тырышып, каләм тотып, унда белмәгән нәмәләрегезне һорап, карап, сагыштырып, зур түгел бит инде. Укып сыкһагыз бик яхшы булыр. Ябай гына мәсьәләләрдә еш кына кешеләр бутала. Был китапта ана шул мәсьәләләр яхшы итеп аңлатылган. Әгәр кайһы бер урындарында бәлки, белмәйм, башкортча тәрҗемәлә нисектер һез икенче төрлерәк әйтер инегез, был һөйләмдә икенче төрлерәк тәрҗемә итер инеме дип уйлаһагыз, был әлбиттә безнең тәрҗемә иткән кешеләрнең сак кына етешһезлегелер. Ләкин тырыштык инде, кыскаһы тырыштык тәрҗемә итәргә. Кыскаһы файдалы китап. Галим үзе бөек билдәле шәхес булганы өчен буны айырым әйтеп китәргә булдым. Ул мөселманның калгаһы дигән китап, субханалла, кайһы илгә барһагыз да бит, нинди генә телләргә тәрҗемә ителмәгән. Моны әйтәйек, гарәп илдәрендә шул китап көненә нисәү хатла икән, бик кызык. Ләкин бик күп хатла. Һәр бер кеше уны хатып ала. Зикердің, дугалардың кадерен белгән һәр бер кеше хатып ала дип әйтергә була бит инде. Ятка белгән кешеләр бар. Моны шулайрак. Кыскаһы, галим үзе лә бик билдәле, зур, бөек шәхес һәм китаптары ла уның яхшы.